Даими спорт белән шөгыльләнүче Дорожник җәмгыяте җитәкчесе Фейнер Гыйлданов җиңеллек белән үз яшь категориясенә караган ГТО нормаларын тапшырды. Алтын билгесенә дәгъва итүен күрсәтте. ГТОга менә үз теләгем белән килдем. Спортны калдырырга тырышмайм. Йөгерү, лыжа бар һөнәр белән дә заниматься итәм. Сезне дә барыгызны призываю. Сикердем. Золотыга наклон эшләдем, золотыга. Пресста золотыга пока нормально бара. Үзем өчен авыр түгел. Хезмәткә һәм оборонага әзер программасы барлык эшләр арасында физкультура һәм спорт белән шөгыльләнүнең абруен күтәрүгә, шулай ук балалар, яшьләр, олылар арасында сәламәт тормыш рәвешен популярлаштыруга юнәлдерелгән. ГТО нормаларын тапшырырга килгән район хакимияте белән Дорожник җәмгыяте хезмәткәрләре профессиональ спортчылар булмасалар да, билгеләнгән нормативларны җиңел үтәделәр. Төрле дистанцияда йөгерү, урыннан сикерү һәм башка нормативларда үз көчләрен һәм чыдамлылыгын сынадылар. Спорт белән шөгыльләнү кирәк. Үзебезнең көчләрне сынарга бик интересно булды инде. Үзебезнең категория буенча нормативлар билгеләнгән. Шул нормативларны без 100% диярлек золотыга тиешле нормаларны үтәргә тырыштык. Поднимание лежа туловища из положения лежа авыррак булды. Тиз генә, күп кенә количество эшләргә туры килгәнлеге өчен инде. Калганнары, отжиманиялары бик әйбәт бирелде. Бүтән испытанияларны бүтән көн үткәрәбез диделәр. Шуңарга килегез теләгән кешеләр. Гомумән алганда бу көнне күпләр бронза, көмеш һәм хәтта алтын күкрәк билгеләрен алу мөмкинлегенә баралар. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.